әкәм-текәм. Жер шарында иң киң таралган моллюскларның берсе. Син беләсеңме? Әкәм-текәмнәр безнең планетабызда 600 миллион ел элек барлыкка килгән. Алар хәтта динозаврлардан да борынгырак. Әкәм-текәмнең иң зур үзенчәлеге булып аның кабырчыгы санала. Кабырчык бу хайванның йомшак эчке органнарын, йөрәген, үпкәсен, бавырын һәм бөерен бәрелүдән саклый. Тагын әкәм-текәмне йырткычлардан яклый. Аңа маскировка буларак хезмәт итә һәм бу моллюскка бик җайлы һәм уңайлы өйдә булып тора. Дустым, синең бәлки әкәм-текәмгә охшаган кабырчыксыз җан иясен дә күргәнең бардыр. Юк, бу кабырчыгын ташлап киткән әкәм-текәм түгел, бөтенләй башка моллюск, лайлаш. Әкәм-текәмнең һәр вакыт кабырчыгы була. Ул аңа тереклек итү өчен кирәк. Салкын яисә артык эссе булганда, бу моллюск башын һәм гәүдәсен кабырчык эченә качыра. Тереклек итү өчен уңай шартлар барлыкка килгәч, кабырчыктан чыга. Күр әле, бу әкәм-текәмнең башы. Мөгезләргә охшаган ике озын үсентене күрәсеңме? Аларда бу хайванның күзләре урнашкан. Күзләре булса да, әкәм-текәм бик әйбәт күрми. Бары яктылыкны караңгыдан гына айыра. Кечерәк үсентеләр аңа ис сизү өчен кирәк. Бу хайванның колаклары юк. Шуңа күрә ул берни дә ишетми. Тавышны вибрациялар рәвешендә тәне белән сизә. Әкәм-текәмнәр нигездә яшелчәләр, җиләк-җимешләр, төрле үсемлекләр белән туклана. Кайберләре бөҗәкләр һәм аларның личинкаларында ашый. Әкәм-текәмнең теле бик вак һәм очлы тешләр белән капланган. Алар ярдәмендә бу хайван азыкны тешли һәм ваклый ала. Азык эзләргә ул гадәттә төнлә чыга. Су эчәргә бик ярата. Шуңа күрә яңгырдан соң җирдә бик күп әкәм-текәм табарга мөмкин. Әкәм-текәмнең 110 мең төре билгеле. Кайда яшәүләренә карап, аларны диңгез, төче су һәм коры җир әкәм-текәмнәренә аералар. Бу моллюскларның коры җир өстендә яшәүчеләре, үпкәләр, суда яшәүчеләре саңаклар белән сулый. Суда яшәүче иң зур әкәм-текәм Австралия турбашысы. Аның озынлыгы 91 сантиметр, авырлыгы 18 килограмм. Коры җир өстендә яшәүче әкәм-текәмнәрнең иң зурысы ахатина. Аның озынлыгы 40 сантиметрга, авырлыгы 1 килограммга җитәргә мөмкин. Аны кешеләр иләрендә йорт хайваны итеп тә тоталар. Ул күп ашамый, артык карау сорамый, тавышланмый. Тагын тән тиресен дымландыра. Яраларны терелтә торган бик файдалы лайла, муцин булып чыгара. Әкәм-текәмне җир йөзендәге иң әкрен җан иясе дип атыйлар. Ул 1 минут эчендә нибары 7 сантиметр ара үтә ала. Иң тиз әкәм-текәм булып бакча әкәм-текәме санала. Аның тизлеге минутына 1 метр.